Фирая Габдуллина. Мин яратмыйм ялган кешеләрне. Яратмыйм мин ялган кешеләрне. Кеше чәйнәп, кеше тикшергәнне. Бармак төртеп, сөйләп, йөрәгәннәрне, гаеп тауып кешедән көлгәннәрне. Яратмыйм мин ачу тотканнарны. Юк бар җирдән тавыш куптарганнарны. Нахак сүзне әйтеп рәнҗеткәнне. Синең өстен таптап киткәннәрне. Яратмыйм мин ата ялкауларны, авыртмаган җирдән авыру тапканнарны. Үз эшләрен бүтәннәргә салып, диваннарда аунап ятканнарны. Яратмыйм мин борын чөйгәннәрне, үзе мактап йөргәннәрне. Мыскыл итеп хәтер калганнарны, йөрәкләргә яра салдырганны.